Менә бит инде синең якташларың Уфадан да кунаклар бар. Инде Мәскәү булгач, Уфа булырга тиеш. Чөнки без бит инде Курай тыңлап үскән халык. Шуңа күрә мин бу Курайны бик яратам. Мишәровичнең алдында минем бер нем торып калды, бурычым. Мишәрович, хәтерлисезме икән? Алып кайт Курайны Татарстанга. Аны безнең бабаларыбыз да уйнаган. Ул безнең уен коралы дип әйткән. Инде мин шушыны эшли алмадым. Ярар, теге әле бу минем теге картлыкның яшьлекнең соңгы елы, картлыкның беренче елы гына. Шуңа күрә мин бу әйберне башкарып чыгарга тырышырмын. Якташларын чакырыйк әле. Рәсүл Карабулатов, Башкортстан. Дустым минем.